24 август көні Мүсімнің актив яшьләре Байдаркада yüzді. Әлеге жойланмалар районга Татарстан Республикасы яшьләр эшләре буенча министр Ринат Садыков ярдәме белән кайтарылды. Мен инде бу сплавта икенче тапкыр төшәм. Мага хәтлек инде без олы плотларда төшкәнек. Хәзер инде безнең Мүсім районында туризм дигән әйбер олга бара башлады. Шуңа возможностьлар бирелә башлады. Менә шундый безгә возможность шундай белән сатып алынды. Без шуңа җәйне инде җәй вакытында инде шушындый сплавларда катнашырга тырышабыз. Шундый ял итәргә тырышабыз үзебезнең спортлар белән. Спортчылар Иске Чокмак Солоз Мухан юнәлешендә yüзеп барды. Байдаркалар заманча спорт җайланмалары белән җиһазландырылган. 6 урынлы көймәнең махсус каскалары, ишкәкләре дә бар. Безнең Мүсім яшьләре спортка тартыла. Безгә бирелә бүтән возможностьлар бу әйберләрдә участвовать итәргә. Без бик шат моңа. Шуңа бик зур рәхмәт оештыручыларга. Бу нәкъйбәт чара спортлык як буенча. Бу чара безнең инде беренче тапкыр. Мин үзем беренче тапкыр катнашам инде бу чарада. Бу Байдаркада инде егетләрнең йөзгәннәре бар үзләренең. Бүген инде план буенча инде үзебезнең уйлаган егетләр белән сөйләшеп, менә чапмактан кузгалып, Муханга хәтле агырга иде инде. Вакыт шамасы буенча 2 сәгать вакытны алачак. Внимание! Олдагы елларда да сплав, солда yüзүләр Мүсимдә даими оештырылып килде. Ул вакытта егетләр кулдан ясалган солларда сәяхәт иттеләр. Райондашларыбыз су спорты төрләрен ярата. Җирлектә туризмны үстерү, үсеп килүче буыны спортка тарту өчен мондый чаралар бик үтемле роль уйный. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мүсим телевидениесе.